Salomsiz bugungi Showbiz topshirig'ining olib boruvchisi men Gulnaz Safarova ham biz Piramida ko'ngil oshuv zangida. Naq bilan bundan bir odna ilik o'sha konsert zalida Abdulfat Sayfin o'zining konsertini yozisi edi. Lekin yozgi gripp onu da oyamadi ham shuning orqasida ol konsertni naq bilan bugunga ko'chirdi. Bugün biz Piramida ko'ngil oshuv zangida Abdulfat o'zi sahnada repetitsiyasi, edagiz ketdik o'zi yanına grimyorkalarga. Hozir biz sahna ortida ham bunda konsert boshlanir oldindan repetitsiya bora. Ko'ramiz Rafina G'aniullina jurlarini boshqaram. Aydagiz o'tik sahnaga. Do'stlar, kimni ko'raman? Ayfara solisti Almaz Sharifullin o'zi o'tira klavishlarda. Salom Almaz. Salom. Bugun Ayfarada chiqish yasamayman bunda. Ayfara tugul men. Но вообще endi biz 14 yil сотрудничаем bit. Safin bilan. Вместе с группой, все студия bilan birga shunda. Shunga ko'ra sen yil sayin aning konsertlarida sintezatorda o'tirasizmi? Yo'q, yil sayin to'g'ri, birinchi yil. Ayem. Bulay nishik ishmakarlik etadirigiz birga. Bulay nishik bo'lishadiring mana 11 yil davomida deylik. No endi Fanis bizning Ayfara Fanis endi aranjirovkalar ishlayapti Abdulfatga полностью. No birga ishlaymiz biz ana shunda. И вообще muzikantlar bilan сотрудничаем. Bugün ikinci konsert hazırım Abdulfatning ikinci konserti. Eye. No nishik o'tdi birinchisi? Nechak bo'ldi birinchisi? Aye. Ayda bo'ldi endi nechak bo'lsin endi. Konsert nechak bo'ladi endi? Konsertda seningcha eng qiziqli shunday moment ul qo'yam. Men jurlaganda. Sen jurlaysanmi? Da, ikkinchi отделениеda. Mana klavish ortida bosib mana shulay. Abdulfat bilan do'stlig'ingiz qo'yan boshlandi, hammaning turida narsa ayta olasiz. No. Narsa ayta olasan deb, bütün birini ayta olam, narsa kerak. Yo'q, endi bunda silab o'tirmayman hozir. Nechego sebep? No do'stlig'ingiz qo'yan boshlandi. Bundan 14 yil ilk ol o'zi topdi meni nechakdir. Telefondan shaltiratdi uyga, домашнийga. Mana shundan nechakdir aralashib сөйләшеп киттек инде бер җиктер менә елдан ел якынайып барды отношениялар шулай. Не только Абдулфат белән, бөтен семьялар белән даже вот шулай. Нәрсә дип чакырды ул сине? Нәрсә дип эндәште? Нәрсә тәкъдим итте? Коллективта эшләргә дип, мин давай бергә эшлибез дип. Бергә эшлибез дип, менә шулай дип, миңа андай яхшы музыкантлар кирәк ди. Мин шундый җырчы дим, әйтәм, ярар яхшы, давай эшлибез дип, киттек, эшләп киттек шулай. Сиңа бит шулай да минем шәтләсәң ди җырчы шалтыратып, сиңа әйдә бергә эшлибез дигәч, син дигә әйе дип әйтә торган кеше түгел, име? Ни өчен нәкъ менә Абдулфатка син әйе ярар дип әйттең? Знаешь, мен судьба дип әйтә алмыйм, ничектер менә ну, минем желание булып та әйтә алмыйм, конечно, ничектер вот Күңелеңә ятышлы. Күңелгә шундай ятышлы булгандыр инде, шуңа күрә. Камерага карап, менә Абдулфат Сайфин турында нәрсәләр әйтә аласың? Нинди кеше ул? Бергә эшләгәч бит син холкын беләсең, име? Коллектив белән ул ничек идарә итә дип әйтим. Ну, дөресен әйткәндә, ул түзәдә белә, сүгәдә белә, келәдә белә. Тагын, ну, җырлавын әйтеп торасы юк инде. Ничә ел җырлагач. Ну, бөтенесен булдырмаса да, ну, күбесен булдыра инде барыбер. Мин начар кеше дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә. Нәрсә теләр идең аңа? Аңа саулык теләрем. Аның калган бөтен әйбере бар. Мин бар янында, хатыны бар, балалары бар. Аңа артык дус, тамашачысы бар. Аңа артык кеше дә кирәк түгел. Шул саулыгы булса, калганыбызны булдырабыз. Уңышлар сезгә бүген. Рәхмәт. Çiçekli jilekli kıyaşlı Yaşlıkның iң матур көннәре Dünyada şiberler күптә бит Арада юк сиңа тиңнәре Нур шәшеп торучы кояштай Йөрәктә мәхәббәт сүрелмәс Беркемгә бер
кайда бер кайшан Кулларым үрелмәс үрелмәс Нур чәчеп төгүче кояштай Йөрәктә мәхәббәт сүрелмәс Беркемгә бер кайда бер кайшан Кулларым үрелмәс үрелмәс Мин сиңа оппагым җаннашым Матурым дип кенә дәшәрмен Һәр вакыт янымда булсаң да Мин сине сагынып яшәрмен Нур чәчеп торучы кояштай Йөрәктә мәхәббәт сүрелмәс Беркемгә бер кайда бер кайшан Кулларым үрелмәс үрелмәс Нур чәчеп торучы кояштай Йөрәктә мәхәббәт сүрелмәс Беркемгә бер кайда бер кайшан Кулларым үрелмәс Рафина Ганиуллина килә безнең янга. Рафина аргасындыр инде репетициясы ясый. Ардым, сәламнәр сезгә. Сәламнәр, мин сиңа махсус урындык әзерләп куйдым. Күрәсең, утырып сөйләсен өчен, әйме? Рафина, ничәнче елыңны рәттән Габделфәт Сафин белән эшлисең? Мин инде бер 5 ел гына эшлим дип һаман үземне юатып йөри идем. Баксаң күрсәң 7 ел вакыт узып киткән. 7нче ел без бергә эшлибез. Каян башланды бу дуслык? Безне уртак танышларыбыз таныштырды. Ул үзенә дуэт җырларга кыз эзләгән булган һәм шул вакытта мин килеп чыктым һәм без дуслаштык. Әнә гадәттә Габделфәт Сафин җырлыйдыр иде. Аннан соң берничә сезоннан тагын яңа кыз табадыр һәм шулай дәвам итте, әйме? Ни өчен ул нәкъ синдә тукталды икән? Ничек уйлыйсың? Белмим шул. Яратуыбыз шундый көчледер инде күрәсең. Әйтегез, беренче җырлаган җырыгыз. Безнең беренче җырлаган җырыбыз үкенеч. Аңа клип та төшерелгән иде. Ул клип буенча бик күп сүзләр дә булды безне карата. Критик сүзләр дип әйтик инде. Ләкин Күңелеңә иң дигән сүз шундый, күңелеңә якын алган сүз. Ну, шу клип буенча. Якын дип инде аны безнең татарларга хас булмаган клип дип таптылар инде. Мин үзем дә аның белән килешәм. Чөнки миңа дөрестән дә әзрәк кенә уят ул клип өчен. Кеше җырлаганда сөйләве бераз уңайсызрак, шуңа күрә хәзер репетиция тынып торды, туктап торды. Без инде сөйләшүебезне әкренләп дәвам итик. Рафина белән син клип турында сөйли башлаган идең, әйме? Клип буенча әйтелгән фикерләрнең кайсы синең күңелеңә бигрәк тә тиде? Бу клиптагы образ минем ички халәтемә бик туры килә дип әйтмәс идем мин аны. Шуңа күрә теге кешеләр әйтә башлагач, аба уятсыз шулай итеп төшкән, ул бит инде Габделфәт өйләнгән кеше, ничек ул шулай булдыра алды икән дигән. Сезгә халык инде дөрестән дә ул сәхнәдән һәм экраннардан нәрсә күрә, шуңа ышана бит. Әнә ул клипның идеясы кемнеке иде һәм Габделфәт Сафинның хатыны ягыннан шундый теге фикерләр булмадымы? Көнләшүләр дип әйтим. Юк, андый көнләшүләр булмады, чөнки алар аны бергәләп уйлап, ул инде әйе сюжетны бергәләп уйлап төзегәннәр һәм шуңа күрә андый сүзләр булмады. Тагын Габделфәттән тыш син кем белән дуэт җырлаганың бар? Габделфәттән тыш минем Фәрит Фәйзрахманов белән дуэт җырлаганым бар, безнең ан белән бер җырга хәтта клипта төшереп бергәләп яздырган идек. Шулай да син Габделфәт Сафинга хыянәт итмисең, килеп чыга. Бер генә җыр белән җырлаган. Бер генә тапкыр хыянәт иттем. Габделфәт белән эшләүнең плюслары һәм минусларын санап китә аласыңмы? Минуслары минем өчен гелдә юк. Плюслары бик күп, чөнки мин аның белән бергәләп эшкә өйрәнәм. Ул минем өчен устаз, профессиональ яктан мин аның аркасында үсәм дип әйтим инде. Һәм миңа бик ошый аның белән эшләве.
Габделфәтне башка җырчылардан аерып тора торган яклары синеңчә? Минемчә, аның беренчедән тембры ук үзенә генә хас. Икенчедән, аның җырлары үзенә генә хас. Ул шундый яңалык эзләп таба белә, ниндидер яңалыкны шушы җырлар аша җиткерә белә халыкка. Һәм ул җырларны дөрестән дә профессиональ югары башкарып чыга. Минем янәшәмдә пирамида гример бүлмәсендә Габделфәт Сәйфинең тормыш иптәше, продюсеры Рузилә ханым һәм аның белән дә бераз сөйләшеп алыйк әле. Хәерле кичләр, исәннәрмесез? Хәерле кич, исәнмесез. Тормыш иптәшегез, артист Габделфәт Сәйфин сәхнәгә чыкканда сез дә ничектер каушыйсызмы, дулкынланасызмы? Дулкынланасың инде, бу дулкынлану инде ул концертка әзерләнгәннән башлана инде ул. Менә гомумән икеңдәген бер казанда кайнагач, барыбер авыррактыр дип уйлыйм мин. Бер яктан, но икенче яктан караганда инде аның нәрсә әйтәсен, ул бит аны бер кешегә дә передавать итми. Ул жыл миңа чәй эчкәндә дә генә әйтә ала, йоклаганда да әйтә ала, өйгә кайтып кергәч тә әйтә ала. Шуңа күрә безгә менә бу общениялар җиңелрәк бирелә инде. Икеңдә бер өлкәдә булгач дип әйтәсем килә. Бик аз шундый хатын-кызлар үзенә менә шундый зур эшне алучылар, име? Сез моны ничектер уртак фикер йөртеп шулай дип килештегезме? Мин продюсер булам һәм мин сине анда төрле җирләргә алып барачакмын, концертлар куячакмын дип. Яисә үзеннән үзе килеп чыктымы менә бу продюсерлык? Андый килешеп, менә син минем продюсерым була әле дигән андый бер юк иде. Чөнки без өйләнешкән вакытта Габделфәтнең җырчы буласы килә иде. Но ул строитель иде ул вакытта. Минем иремнең җырчы булуын мин теләми идем. Мин бөтенләй җырчы кеше булыр минем ирем дип күз алдына да китермәгән идем юк. Но минем ирем булырга тиеш иде менә танылган берәр кеше. Танылган. Но аны кеше белсен, аны менә хөрмәт итсен. Шулай дип менә булачактан хыяллана идем. Но җырчы булыр дип җырчы. Ничек алайса җибәрдегез аны шушы өлкәгә, җырчы булуын теләмәгән? Ничек җибәрмисең ул өлкәгә, чөнки ул теге көн сайын төшеннән менә увольняться итеп кайтам бүген, иртәгә увольняться итәм. Я филармониягә китәм. Түз инде генә квартира ал инде башта, аннары китерсең җырларга дип 3 ел буе көчкә тотып тордым мин аны, менә без өйләнешкәч тә. Квартира алган көнне ордер алган көнне ул заявление язып шунда
филармонияга кетти инде эшләгән. Ә сез бүлкәгә ничек килеп кирдегез аның артыннан? Мин ничек килеп кирдем аның артыннан, но ничектер ярдәм итә башладым инде, чөнки аның бит инде ничек дип әйтим инде, ул профессиональ белеме юк бит инде. Минем тоже җыр өлкәсендә юк, но минем режиссерское образованием бар. Мин режиссерский бетергән идем. Мин барыбер күп коллективлар белән эшләгән идем. Ничектер культура өлкәсе минем өчен якын иде. И менә мин үземнән үзе Габделфәткә бер продюсер булдым инде. Ә сез елына, аена ничә шәр концерт куясыз? Хәзергесен санарга мин аның элеккерәгерен санарга, но хәзер барыр аның кадәр күп түгел инде. Чөнки безнең бүгенге көндә бит инде үзебезнең Акчарлык нәшрият йортыдагы бар, аның эшчәнлегендә алып барырга кирәк. Ул барыбер Габделфәткә дә төшә, миңа да төшә. Ә кайсы өлкә якынрак ничектер бу эстрада, сәхнәме яисә журналистикамы? Не беләсезме, барыбер эстрада якынрак дип әйтсәң, гәҗит укучылар нитерләр инде, үпкәләрләре. Эстрадага чыгып китәсең дә ничектер әзрәк теге менә программаны әзерләү авыр барыбер. Менә берәй-береңдә булмаса тотынырга. Менә яңа программа эшлисең бит инде. Берәй-бер юк пока. Уйланасың, нәрсә булыр менә нәрсә булыр бу программада. Бер нәрсә тотып алсаң инде, менә берәй-берең булды, берәй-бер дигән сүз бер җыр бит инде ул. Бер җыр килде икән. И шуңа нитеп ияреп сюжет китә инде, яннан соң программа туа. Шуны репетировать итеп гастрольләргә чыгып киткәч инде, бу инде рәхәт, күңелгә бик рәхәт мизгелләр бирә торган әйбер. Әле сез инде атаклы шундый продюсер буларак әйтегез әле, гади генә җырчыдан шундый йолдыз ясар өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Теге продюсерлыкның төп кагыйдәләре бармы? Монда инде бу продюсерның төп кагыйдәсе, ул менә продюсер, во-первых, ул булырга тиеш хыялый. Әгәр дә ул хыялый булмый икән, менә сәнгатьне яратмый икән, әгәр дә ул матур әдәбиятны яратмый икән, ул продюсер була алмый. Потому что син бар халыкка бит матурлык бирергә тиешсең. Матурлык бирү өчен синең күңелеңдә туарга тиеш ул башта. Менә мин кичәле температура белән авыртып ятам. Габделфәт җырлый башлады. Бу җырны ди алыргамы юкмы дип инде аста инде. Үзенең студиясында инде. И хәзер минем башка бөтенләй менә уже теге авыртуым да онытылды. Менә бу җырны карале, менә шунда иттереп постановка белән чыгарсаң, дип мин аска төштем. Мин моны былай гына җырладым ди, моны иртәгә җырламыйм мин ди. Менә шулай авыртуларың да онытыла инде кайсы вакытта, иҗат белән. Кайсы вакытта уйлыйсың инде, әллә кайларга чыгып китәсең инде, шабасың, бергәләнәсең. Инде мин әйтәм, Рузилә, сиңа ничә яшь бит инде, бәлки мин әйтәм, әзрәк туктарга кирәктер, мин әйтәм, әзрәк. Өйдә дә утырырга кирәктер. Ну барыр, булмый әле пока. Шулай. Габделфәт Сафинның чәчәкле бакча декорациясе янәшәсендә мин бик чибәр генә кызны очраттым, ул Сөмбел Билалова. Сөмбел, син Мәскәүләрдән килеп монда ни эшләпләр йөрисең? Мин Гөлназ монда инде менә 3 атнага якын Казанда. Һәм менә бүген Габделфәт абый Сафинның концертында катнашам. Инде ул былай гына түгел, чөнки Габделфәт абый белән 10 ел элек минем иң беренче гастрольләрем нәкъ менә аның группасы белән булды. Хәтта минем ничектер теге иң беренче гомумән иҗат тормышында иң беренче гастрольләр дә шул аларның группасы белән булып узды. Һәм менә быел Мәскәүдә дә катнаштым Габделфәт абый концертларында, һәм менә Казанга да чакырдылар. Димәк, 10 ел элек эшләгән ди, һәм шуннан соң шундый 10 еллык тәнәфес булып торды, әйме? Әйе. Әйе, 10 ел. Ә ничек менә 10 елдан соң алар сине дәшергә уйладымы? Син үзең тавыш бирдең монда, Габделфәт абый, мин онытып бетермәгән идем. Юк, ул чыннан да менә, мин Мәскәүдә икән беләләр бит инде. Һәм миңа Рузилә апа үзе шалтыратып, менә теләгең юкмы безнең концертта катнашырга дип әйтте дә, мин әлбәттә инде зур шатлык белән инде ризалаштым, чөнки ниндидер гомумән хатирәләр искә төште. Беренче гастроль ул минемчә бөтен артистның тормышында да онытылмаслык ниндидер хатирә булып кала. Шуңа күрә инде мин гомумән Габделфәт абый белән Рузилә апа белән һәр вакытта да бик әйбәт мөнәсәбәттә идек. Шуңа күрә бик теләп ризалаштым. Әлбәттә Мәскәүдә булгач та инде теге бер кая барырга кирәк. Мәскәүгә килгән күп кенә җырчылар сине үз концертларына дәшәләрме? Юк, дәшәләр дип түгел, ләкин инде үземдә кайбер артистлар белән шундый теге
ничек инде, ну булышам. Концертлар әзерләүдә булышам. Әйе, без инде хәзер Аллага шөкер, мин Мәскәүдә үземне бердән ничектер теге Татарстаннан гомумән ерак киткән итеп хис итмим үземне бердә, чөнки татарлар Аллага шөкер бик күп, бәйрәмнәр, концертлар һәм һәрвакытта да гел теге, ну эшлим инде, ярдәм итәм, кем теге мөрәҗәгать итсә дә мин һәрвакытта да риза. Мен син Мәскәү концертларында, Мәскәүдә узучы татар концертларында еш кына чыгыш ясыйсың. Әмма ләкин син Казанда хәзер сирәк күренәсең. Ни өчен сирәк кайтасың? Ни өчен сирәк катнашасың? Ну ул сорау миңа түгелдер. Чөнки мин инде теге чакырсалар һәрвакытта да риза, ләкин әлбәттә миндә дә гаеп бар, чөнки менә әзерәк теге тынып алдым дип әйтергә була. Инде гел эшләп тормасаң, чыннан да оныталар. Хәзер җырчылар менә карыйм теге кайткан саен бер яңа җырчы ачам үзем өчен. Радиода һәрвакытта да яңа җырлар, яңа җырчылар, яңа клиплар. Инде ул әлбәттә шатландыра, ләкин уйландыра да. Димәк, инде ничектер теге эшләргә кирәк дип һәрвакытта да шундый уй белән китәм. Мәскәүгә инде барыбер җырлыйсы килә, чыгыш ясыйсы килә. Һәм Казанга инде чакырсалар һәрвакытта да кайтам. Димәк, төп эшең синең җырлау. Төп эшем җырлау, ләкин Гөлнас, мин Мәскәүдә үземә тагын бер шөгыль, тагын бер теге талант ачтым дип әйтергә була. Мин хәзер алып баручы. Мин концертларда алып барам Мәскәүдә, инде менә берничә концерт, зур концерт булды ул. Үземгә түгел инде әлбәттә, минем теге шәп-шәп алып баручылар булды, егетләр. Һәм шулай ук туйлар, татар туйларын алып барам. Шуңа күрә ничектер үземне тагын менә бер яктан ачтым. Ләкин барлык эшләрең дә шушы сәхнә белән бәйле. Барлык эшләрем дә сәхнә белән, иҗат белән бәйле. Гомумән инде минемчә теге тагын берәр эш уйлап чыгарсам да, барыбер сәнгатьтән ерак китеп булмас инде ул. Минем күңел гөл чәчкәдәй назлы, ашы җилдәй каты тимәсин, салгын сүзләр белән дәшә күрмә, саклар кырау тимәсин, салгын сүзләр белән дәшә күрмә, саклар кырау тимәсин. Ну, минем инде менә хәзер TMTV каналында клипым бара, топ клип каналында. Әле менә, кстати, рәхмәт әйтәсем килә барлык минем өчен тавыш биргән TMTV каналын караучыларга. Чыннан да мин бик шат, теге көтмәгән дә идем, минем клип инде анда 3 ай бугай инде. Әйе, әйләнә, кеше аның өчен тавыш бирә, минем өчен бик зур шатлык. Инде менә хәзер чираттагы клипымны әзерләргә җыенам. Алла бирсә, әлбәттә TMTV каналында ул булачак. Топ клип тапшыруында һәм ансын да ышатырлар дип, ышатырсыз дип ышанып калам. Сөмбел, син Мәскәүгә китеп, үзеңнең инде җырчы карьераңны шунда дәвам иткән кыз буларак сорыйм әле. Бөтен җырчы кыз да теләге булса, шулай Мәскәүгә китеп, анда эшли башларга мөмкин. Менә шушы эстрада өлкәсендә. Бу гомумән шушы Мәскәү татарлары арасында эстрадага кирү, анда урнашу, үз урынын булдыру авыр эшме? Җиңел эш дип әйтә алмыйм, чөнки миңа әлбәттә инде нәрсә булышты. Минем инде Казанда барыбер нинди булса да исемем булышты. Әлбәттә инде мине теге гомумән теге бер кеше дә белмәгән җырчы итеп кабул итмәделәр. Барыбер минем альбомнарымны да инде тыңлыйлар, җырларымны да беләләр иде. Ләкин барыбер минемчә һәрвакытта да теге яңа җиргә килгәч җиңел түгел инде. Барыбер кешеләр белән элемтәләр урнаштырырга кирәк. Гомумән мин һаман да анда менә ничектер үземне әле мин Мәскәү җырчысы, мин хәзер бөтен җирдә инде менә мине көтеп торалар дип әйтә алмыйм, әлбәттә, чөнки әле бик аз вакыт үтте, барыбер 3-4 ел ул күп вакыт түгел. Шуңа күрә ләкин мин тырышам, һәм тырышам инде Казанда да җырларга, Мәскәүдә дә җырларга, чөнки ул әйберне аерып булмый.
Мәскәүдә генә җырлап, сине Казанда онытып бетерәләр. Инде Казанда син җырласаң, әлбәттә Мәскәүдә дә хәзер бит инде интернет, телевидение, анда бөтен кеше татар телеканалларын карый, шуңа күрә. Менимчә теге Мәскәү инде хәзер күрше авыл кебек кенә, бардың, кайттың. Поездда була диләр бит әле. Менә шул поездны инде бик зарыгып көтәм. 3-4 сәгать эчендә Казаннан Мәскәүгә, Мәскәүдән Казанга кайтып килергә булса, инде ул бик минем өчен бик зур шатлык булыр иде. Менә шулай тиз йөри торган поездлар барлыкка килүгә, Солянка концертларында ала берсә Сөмбел Билалова да ешрак күренә башлар дип ышанып калдык. Мин дә ышанып калам инде. Һәр вакытта да Казанда, гомумән Татарстанда чыгыш ясарга мин шат. Юк кайтмас яшыгым калды ул еракта. Зәңгәр томан артында сагыш булып, яшьли сөйгән ярда ятка калды анда. Әллә язмыш, әллә бер ялгыш булып, яшьли сөйгән ярда ятка калды анда. Әллә язмыш, әллә бер ялгыш булып. Без Габделфәт Сәфиның үзен тоттык. Исәннәрмесез? Исәнбез. Ничек кәефләрегез, ничек теге концерт алдыннан настрой дип әйтим? Настрой һәр вакыт мен идән үк алып төшәм аны. Һәм ышкындырмаска тырышам. Настрой әйбәт. Лашкар. Мен аншлак булганда настрой гел әйбәт. Орттагы бер рәт тулы бетмәсә, настрой төшә. Менә бер рәттән тора минем настроение. Димәк, бүген елмаяз, димәк, бүген бөтен рәтләрдә тулы Бүген Аллаһка шөкер аншлак. Тагын менә сәхнәгә чыгар алдыннан нәрсәләр эшлисеңдер, ритуаллар бармы? Үзегезгә генә хас. Бар ритуалларым бар. Ул үзеңә генә хас булгач, үземә генә хас инде. Мен кычкырып әйтмим берәүгә дә. Сер шундый. Ләкин бәлкем индер уртага әйберләр бардыр анда, команда беләндер. Юк, бер нәрсә дә юк. Лично үзем генә. Инде менә ничә ел сәхнәдә ниндидер дулкынлану хисе бармы? Бар. Бөтенләй юк дисәң, ул дөрес булмас иде. Ләкин инде теге калтырап торам дигән вакытларда артта калды инде. Все-таки тәҗрибә үзенекен итә. Ләкин дулкынламыйча чыгарга мөмкин түгел. Ул санламау була аннан соң. Халыкны санламаучы кеше була, артист. Шуңа күрә икесе дә булырга тиеш. Но меру. Концертны эшләгәндә төп шундый халыкның игътибарын җәлеп итүче әйбер сезнең концертларыгызда нәрсә? Репертуар. Җырның эчтәлеге һәм аны тыйымлый белү, алдан тыйымлый белү. Осталыгы дип әйтик инде, менә шул. Минем өчен шул, калганнар өчен белмим. Концертта сезнең өчен иң авыры нәрсә? Иң авыры авыр җыр. Иң авыр җыр, лирик җыр булса инде, менә кайбер кешеләр лирик ярата, име. Хәзер заман чуть-чуть кенә үзгәрде, темп та кирәк, име. Әз генә авыр айта башлыйсың икән, җыр мәгънәле инде. Аны җырларга кирәк, берне, икене, өчне җырларга кирәк бит инде, шун җырны. Авыр инде, авыр. Әтеге тиз, шарт, күңелле әйберне җырлавы җиңел. Концерттан соң күз тиюләрне, аруларны ничек аласыз, ничек бетерәсез? Һәм гомумән күз тиюгә ышанасызмы? Күз тиюгә ышанам. Күз тия инде. Менә хәлең бетсә, күз тигән була. Хәлең бетмәсә, зритель арасында андый кешеләр күп булмаган була. Күз тию нәрсә ул? Күз тию ул сокланып карау ана түгел. Ул яратмыйча караучыларны да тиергә мөмкин.
Ул килә ул концертка яратып, әйме? Ну керезләп утыра. Әйме? Менә монсын нәрсәгә алай диде инде, нишәп тегене җырламый ди, нишәп аны кигән ди. Менә шулай итеп утырган кешенең дә күзе тигәр. Шуңа күрә душ, бассейн, концерттан соң. Бисмилла. Гомумән менә егетләрчә күренәсез, име? Ничек үзегезне ничек формада тотасыз? Менә әле генә әйттем. Монша, бассейн, чаңгы, кыш буе чаңгыда шудым. Үзегез бүтән җырчыларның концертларына йөрисезме? Юк, йөрмим. Яратмаудан түгел, нәрсәдер алудан куркам. Димәк, татар эстрадасына, рус эстрадасына җырчыларына концертларына йөрмисез? Русларны йөрим инде. Ну, йөрим дип ялда вакытта менә каядыр анда булсаң, шәһәрләрдә туры килсәң, Россия шәһәрләренә, ул вакытта карыйсың инде. Ул вакытта да инде шул безнең үзебезнең яшьтәшләр дип әйтик, Киркоров, Леонтьевлар, ниләр, Ротару, безнеке шул инде, яшьләрне карап булмый. Үзебезнең буын, безнең буында карап үскән җырчылар бит инде алар. Менә шуларны карыйм, бүтәннәрне карый алмыйм инде. Ничек сез җыелма концертларда чыгыш ясамыйсыз? Җыелма концертларда мин үзем хуҗа түгел. Мен менә үзем минемчә генә булса, минемчә. Бөтен нәрсә минемчә. Аппаратура, допустим, менә монитор ул тегендә карап тора общий концертта. Җырчыга карап тормый ул. Ниме чыккач кына күрәсең аны. Аңа ул берәүгә дә кирәкми, миңа кирәк ул. Менә бер мәсәлән, менә мин булсам, алай булмасы ул. Шундан совокупность, ул бөтен әйбер инде. Аннан соң миңа үз концертымда җырлау кызыклырак. Шем чыгып кирип жүргәнче. Инде менә сез эстрадада бит инде аксакал җырчымы? Сезнең фикерегезчә өметле яшь җырчылар ул кемнәрне исемнәре белән әйтә аласызмы? Менә исемнәре мин яшьләрне күп белмим инде. Дөресен әйткәндә телевизорда караган юк, әйме? Ну, бәрабәр ишетелеп, мин белмим дип, теге мин Америкада түгел бит инде. Сокланам Уразованың настырнысына, тембрына, эшләргә теләгенә, калган яшьләрне әйтә алмыйм. Бик күп хәзер Ришат Төхвәтуллин чыкты бит инде, менә аны маңлы булгач. Ничек эшләп китәләр бит әле дальше. Ул искәменүе җайлы. Шунда тотынып торуы, әле ничә елларга хәтле тотынып торга кирәк. Әле 1 елмы, 2 елмы, может гомерлектер, аны беркем дә әйтә алмый. Шуңа күрә кемнең концертына йөриләр, ул, значит, җәлеп итә нәрсә беләндер. Или тавыш, или бию, или костюм, или тел, или нәрсә, или моторлык, или шибәрлек, или ямсызлык даже нәрсә беләндер җәлеп итә. Значит, бу шулай шоу-бизнесның законы шулай. Халык килә икән, нәрсәдер анда бар. Әнә сез Габделфәт абыйны ничә еллардан бирле аншлаклы концертлар куясыз, әйме? Сез халыкны кайсы ягыз белән җәлеп итәм дип уйлыйсыз? Белмим, мин үзем турында әйтә алмыйм, но минем халык җырларыма киләдер дип уйладым. Электә, чөнки бик щепетильный киләм мин ул вопроска. Миңа сүз дә кирәк, көй дә кирәк. Әйме? Аранжировка да кирәк. Менә җыр өстендә бик күп эшлим мин. Шушы ягым тоткандыр дип уйлыйм. Аннан соң бит әле сез яшь җырчы кызларны да сәхнәгә алып чыгучы җырчы булып саналасыз, әйме? Шул ук Виния Шәмиева белән җырладыгыз. Рафина Ганиуллина ничә еллардан бирле сезнең белән эшләп килә. Менә хәзер Динә Гарипова. Тагын берәр кызның сезнең белән җырлыйсы килсә, ул сезгә үзе дәшергә тиешме? Яисә сез үзегез сайлап аласызмы, аны күзәтеп барып эстраданы? Ничек ул процесс? Ул күзәтмичә булмый. Менә Динә турында гына әйткәндә дә эзләнмичә булмый ул. Менә бит бик күп конкурслар, татар җырда бар, татар моңда бар, Вахапов фестивалендә бар. Ләкин аларның араларында җиңүче беренче урыннар бик күп бит. Ул заманда да бар ул.
Ләкин мин менә созвездие йолдызлыкка төштем, утырдым, яраттым шул Динәне. Хотя беренче урын алмады. Беренче нәрсә алалар әле? Гран-при алмады, гран-при алмаган кешене алмадым, алган кешене алмадым. Динәне алдым менә. Динә аннан соң ничә еллар попытаться итеп карады гран-при алырга дип. Ләкин бу килеп чыкмады. Менә голос аның өчен булган инде, язмышы шунда булган. Менә үзем сайлыйм инде, шулай үзем сайлыйм, изләнәм. Һәм соң TMTV караучыларга теләкләрегезне җиткерсәгез иде. Теләкләр һәрбер татар халкына иң элек сәламәтлек телим мин. Менә сәламәтлек булса, бөтен нәрсә бара. Тынычлык та була, иминлек та була, республикабызда чәчәк ата, аек акыл, аек гыйлем, зур гыйлем бирсен җитәкчеләргә дә, матур итеп алып баралар республикабызны да. Менә шушындай республикада без бит инде бик күп йөрибез, читтә, төбәктә, Казан диләр, Татарстан диләр һаман мактыйлар. Мин шатланып, горурланып җөрим. Үземнең менә Татарстан вәкиле булып чыгыш ясап җөрүемә, шуңа күрә исәнлек, саулык бөтен телевизор караучыларга да, сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Бик зур рәхмәт, концертыгызда бар тик уңышлар телибез. Дәрт, дәрман, гөрләтегез бүген Пирламиданы. Рәхмәт. Габделфәт Сәйфин концертында булып кайтканнан соң нәтиҗә ясап шуны әйтә алам. Габделфәт абый ул татар эстрадасында менә ул мин дип күкрәк кагып йөрми генә үз исемен булдырып, үз юнәлеше белән бара торган тыйнак җырчы. Татарга гына хас шушы тыйнаклыгы, җырларның эчтәлеге, тавышы өчен ярата да аны тамашачы. Безнең репортаж шуның белән тәмам. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сау булыгыз.